Татарстанда балалар рәсем ясый 15-ші республика телевизион конкурсы башланды. Безнең телерадиокомпания конкурсны Мәгариф һәм фән министрлыгы, Юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясе, Юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе Бердәм Россия партиясе белән бергә үткәрә. Быел яшь рәссамнар Россиядә фән һәм технологияләр елы. Татарстанда туган телләр һәм халык бердәмлеге елы, куркынычсыз юллар һәм табибларга рәхмәт номинацияләрендә катнаша. Әлмәттән репортаж. 4-нче сыйныф укучыларының якты, ачык төсләргә буялган рәсемнәренә карап сокланып туймассың. Һәрберсенә тирән мәгънә салынган. Россия фәне көне тарихын яхшы беләләр. 1724 елда Петр I указы белән Россия фәннәр академиясенә нигез салына. Балаларның үзләренең дә максатлары киләчәктә югары квалификацияле белгечләр булу. Тут собраны научные исследования или приборы для их изучения. Янәшәдәге кабинетта балалар туган телләр темасына рәсемнәр ясыйлар. Халык әкиятләре үрнәкләрен кулланалар. Тагын бер күрше кабинетта юлларда иминлек темасын рәсемгә төшерәләр. Юл хәрәкәтенең яшь инспекторлары юлда йөрү кагыйдәләрен яхшы үзләштергән. Потому что надо соблюдать правила дорожного движения, нужно знать все знаки, чтобы легче было. Bir yıl элек коронавирус йогышы таралу куркынычы сәбәпле мәктәпләргә йөреп укуда туктатылган иде. Балалар телевизордан, социаль челтәрләрдән, кызыл зонада кешеләр гомере өчен көрәшкән табибларның авыр хезмәтен күрде. Табибларның тынгысыз эшен дә рәсемнәрендә күрсәтергә уйлаганнар. İcadi yarış başlandığın әле. Республика шәһәр һәм авыл мәктәпләренең башлангыч сыйныф укучылары рәсемнәр ясауда осталыкларын күрсәтергә әзер. Май ахырында конкурсның муниципаль этабына йомгак ясала. Җиңүчеләрнең исемнәрен Казанда 12 июньдә Россия көнендә игълан итәргә җыеналар. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары, Әлмәт.